Бу шәмнәр аларга җылытсын аларны, ярдәм итсен аларга. Яраббым, алда кыш бик суык була. Шәм җылысы һәр солдатны җылытсын. Шундый теләк белән Шыкмай халкы хәрбиләр өчен окоп шәмнәре әзерли. Авылның абый апалары мәдәният йортына җыелып, 2 көн эчендә 600-дән артык шәм ясарга өлгергәннәр. Монда килүчеләр безнең авылдан гына да түгел, кайтканнар да килә. Ярдәм итә безнең именно шушы авылдан чыккан, шәһәрдә яшәгән барсы даган. Мәктәптән кайткан укучы балаларыбыз килә. Біз иртәнге 9-га киләбез, обедтан соң тагын киләбез. Эш биткәч, икенче эшкә алынабыз. Алла бирсә, менә маскировочный сетлар ясарга дип уйлап торабыз. Мәдәният йорты аерым бер цехны хәтерләтә. Һәр кемнең үз эше. Калай банкаларны чистартып, эшенә катыргылар тутыралар. Кагазны үлчәп, кисеп торуның да җаваплы кешеләре бар. Минем ярдәмем алгы сызыкта булганнарга кирәк дигән уй белән эш итә һәр кем. Картонканы теләсәнчә җыярга ярамый. Аның берсе туры, икенчесе әз генә кабызыр өчен түбәләп калдырылган. Ул арада плита өстендә парафин эри тора. Аның да үз тәртибе бар. Парафинны эретергә куябыз хәзер. Эри. Бу алдан куйганы инде эреде. Менә шушы хәлгә килә. Сыйык хәлгә килә. Шәм ясауны мәрхүм Назым абый Минхажев башлап җибәрә. Хәзер Шыкмайлылар бик теләп аның эшен дәвам итә. 2 ел эчендә 2000-гә якын шәм әзерләүләре бары тик мактауга һәм рәхмәткә лаек. Өлкәннәргә йөр мәктәп укучылары, әбиләренә ялга кайткан балалар да кушыла. Алар да кичкенәдән илебез киләчәген кайгыртып үсә. Госимә Мингалимованың Чалладан кайткан оныгына кадәр окоп шәме ясарга өйрәнгән. Ашарга кайткач, оныгыма сөйлим инде. Улым, мин әйтәм, без шулай шәмнәр ясыйбыз дим инде, сугыша торган абыйларга дим инде, аларның бит носкиларын киптергә кирәк. Әбием, нишләп миңа да әйтмәдең ди, мин дә чыккан булыр идем ди инде. Шуннан соң ул миңа ярып чыкты обедтан соң. Шыкмай халкы ир-егетләребез ватан сагына баскан көннән алып актив ярдәм күрсәтүчеләр рәтендә. Авылның мәрхәмәтле кешеләре акчалата да булыша, хәрбиләргә кирәк яракларны да һәрвакыт мулдан әзерләп җибәрә. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.